Чулпан белән узган ел беренче концерт куйды. Быелгы концертка әзерләнәбез. Анда Чулпан баш рольне уйнаячак бу концертта. Чөнки концертның исеме Акчарлагым дип атала. Менә күптән түгел генә без Акчарлагым дигән клип ясадык, җырга клип ясадык. Вот анда Чулпанны күрәсез ул җырда клипта. Менә шул оригинальный рольдә. Менә шул рольне ахырга кадәр менә бу концерт программасында Чулпан уйнаячак. Дуэтка калганда, дуэт бит минем бу беренче дуэт түгел, менә Алина Шәрифҗанова белән бер дуэт ясадык. Чулпан белән хыял бар иде дуэт ясарга, безнең тональностьлар туры килми инде. Но Чулпан профессиональ җырчы буларак бу җырны башкарып чыга алды. Мин башта ышанмаган идем, барып чыгыр дип. Бик матур килеп чыкты. Бу 99% Чулпанның заслугасы. 99 берсе генә сезнеке. Ул аның сольный җыры иде. Ул аның уже язылган җыры иде, һәм ул миңа җибәрде, бер нәрсә эшләтә аласыз. Димәк, бу дуэтның идеясы Нурисламныкы. Ул минем җырым инде. Рәхмәт. Дуэтка килә торган җыр бит. Казан кичләрендә менә катнашасыз бит инде, беренче тапкырмы? Мин беренче тапкыр Чулпан бәлки. Бу проектта тоже беренче проект. Менә бу проектның үзенчәлеге аның интерактив булуында, әйме? Менә сезгә директ сораулар бирәләр, каушамадыгызмы? Ошыймы сезгә менә мондай аралашу зал белән? Чулпан сөйләсен. Бу әлбәттә мондый программалар бик яңалык, мондый программа булганы юк. Кешенең сорау бирүе, кешенең мөмкинлеге. Бөтен җирдә аны сорау бирә алмый. Концертка килеп, күргән җырчыга сорау бирә алу, тамашачы өчен дә яхшы. Икенче яктан сорауга бирергә теләгән юк икән, һәр вакыт аңа җавап бирә. Бүген мин башладым. Сер дип калды. Ярый, рәхмәт сезгә, уңышлар телибез.